Бөтәһенә лә сәлам. Әле эшләгән комплекс Тибеттың 5 ынйыһы дип атала. Һәм йылыныуда күнекмәләр алдынан эшләнә торган комплекс. Тәүге ынйыһы. Тура торып, кулдарда ике якка һунабыз да кулакайдан уң якка борыла башлайбыз. Башты борып 21 тапкыр әйләнәбез. Тын алуды туктатмайбыз, дәвам итәбез. Туктап, тәрән итеп тын алабыз да тын бирәбез. Икенче ынйы. Идәнгә ятып, икенче ынйы идәндә эшләнә. Аркага ятып, кулдарды гәүдәнең эргәһенә һалабыз. Һәм аяктар менән бергә башты күтәрәбез. Яна 21 тапкыр. Өскә күтәргәндә тын алабыз. Аяктарны һәм башты аска һалганда тын бирәбез. Киләһе күнекмә тубыктарга басып эшләнә.
алға eğilgende тын беребез. Башты артқа алғанда тын алабыз. Kiler konukma üstel poza. Ултырып, башты, ултырганда башты алга эйебез. Һәм күтәрелгәндә башты артка һалабыз. Yana 21 тапкыр. Һәм 5-нче ынйы. Тау позасы. Тын алганда. Тын бергәндә тын бергәндә башта аска иябез. Тын алганда иякте өскә күтәреп, өскә ынтыгарга тырышабыз. Шулай итеп, без тәнебезне киләсәк күнекмәләргә
Yığıttık.